Күземнің уағы қуарасы, жүрегімнің парасы, дүние қуамды ойлытпас, күңелімнің данасы, дүние қуамды ойлытпас, күңелімнің данасы. Әлди балам, әлди балам, әлди. Үзәкләрне үзеп алашу. Кім болып ішлейсің сен Алтыншай? Балалар бақшасында. Тәрбиеші едім. Көрініп тұрашу. Әнеге едім дейсің? Қазір ішләмем. 4 ай біліне башлағаш кеттім. Ну білінсәні? Алай дейме, Валентина. Кіші бейтін өзің білесің. Бигрәк та қатын қыз. Анымыны ойлап тұрмай, әйтте де сала. Әсен, біреуден де қорықмады, Алтыншаш. Ұялмады. Сен битаны зина қылып тапмаған. Әне жылады. Әнелер жылы енді ол. Нешлетесің? Оңнаға жыламас әлі. Сен битінде 16-17 яшылық қыз түгел. Қызық қынайынды бұдырмыш қызлар әйімі. Ештіп, тыңнап көріп тұрасың. Біздің бригада гіл қатын қыздар ішлейім. Отырып сөйлешеміз де шулай қой вақыт. Өзіміз де шақ қатабыз. Барысына да ерлер ғайыплы. Нешегенде ол ерлер ғайыплы? Шулай, Гүлфин апа. Ерлер бітіп бара бит қазір. Мурзилка журналына бесплатный приложение болып қына яшилер. Кімні гіне тыңласаң да шуны айты. Біздің Соня падайды, ерлерге ұшаныш жоқ дей. Ертығыма яумау болыр деп шыққан боласың кеуге дей. Аннан сыңын дейін тігәсің, исірік ер тәрбиелеп дей. Кім енді ол сенің Соня апа дегенің? Біздің бригадир. Шулай бек көп біләміне. Аның енді пенсияға шығар вақты жеткен. Ой, көрген енді ол дүнияны. Ире бегіше, Гүлфин апа. Ішірткеш ішейінді. Әлбет жетмәсі. Балаларыны ятим етіп ташлап шығып кетелер дей. Шұртым да білмей ол сенің Соня апа дегенің, Валентина, милый мой, дорогой. Әйбет қатынны ире ташлап шығып кетмей. Ой, нешік кіне кетелі, Гүлфин апа. Міне менің ептәш қызым бар еді. Ес кеткіш еді. Шуны ташлап бит. Bir yıl sizge eğlendiğiri. Senin saçın seni taşlamağın biteli. Neşe yıl balağızda bulmağın, olayda taşlamağın. İş mi de gitsin üzün. Raşı köpekler sirek o Gülfin appa. Saçın minen vakit kegine turu kilgeninde. Ey, Valentina, milый мой дорогой. Sen saçı vakitine turu kilgensin. İptaş kızın senin için iskitkiş bulgandır da. Emine iri için iskitkiş bulmağandır. İrler alır, hayvan tірілігі bilen bir, vaqtında oşatıp, işirtip, tamak ostun qoşıp тұрсаң, ортыңнан еріп ерей. Міне, мисалға сиырнығына алсың, трүй-трүй деп сыйпап, алдына пішен салсаң, ұн бұлғатып, жылы су ішірсәң, көзлерін мүлдіретіп, мүгіреп күне қарап тұра. Әйінді желінің жылы су білән юп, юмшақ шиста сілгі білән сүртсәң, сауғанда да тибінмей, сүтні де көп бере. Әгерді енді башыңға тікіре, мойның астыңа келгіре дейіп, шыбап білә қинасаң, күтуден қайтып, қапқадан шабап кірмейінді ол, қуалап қайтарырға тұры келе. Сың, іт болып әтті, ашатмышы, пшол дейіп қышқырсаң, қапқасынан көршілер ішік алына кіріп, тауықларға езгеніне ашат келей. Сашенька, Сашуленька, Сашенька,
Ирлер матурларны эзлиләр, Гөлфин апа. Алай түгел, алтын шаш айналайым. Ирлер эзләми хатын-кызны. Biz үзебез эзлибез аларны. Ну, дөрес түгел инде, Гөлфин апа. Менә мин мәсәлән үзем эзләмәдем. Шулай тоела гына ул. Менә мин дә Зарифулла, Зарифулла дип, Зарифулланы кычкырып эзләп йөрмәдем. Зарифуллага бер карагач, күңелем Зарифуллада икәнен сизеп алдым да, әйләндердем дә куйдым Зарифулланың башын үземнең якка. Ничек, Гөлфин апа? Ничек сөйләгез инде, Гөлфин апа? Соң Зарифулла Мөршидә исемле кыз артыннан йөри иде. Миңа борылып та карамый. Ә Мөршидә бүтәнне эзли. Менә шуннан соң мин Зарифулланың йомшак ягын сизеп алдым да, җырлый да белми ул, бии дә белми. Үзенең биисе дә килә, җырлыйсы да килә. Клубта бишерләрдә Зарифулла бии башласа да, җырлый башласа да кызлар моңардан көләләр. Ә Мөршидә кушылып көлә. Шуннан соң мин Зарифулла үгез кебек үкереп җырлый башласа, соң мин кушылам да китәм. Зарифулла bilmegeni sizilmi de kalar. Talaylene, talga yüfek beylene. Talaylene, talga yüfek beylene. Күргәнче сүзем күп була, күргәч телем бәйләнә. Күргәнче сүзем күп була, күргәч телем бәйләнә. Ә менә биргә дә Зарифулланы үзем чакырам. Ул аю кебек әйләнгәндә, мин моның тирәсендә күбәләк шикелле генә бетереләм. Талы бөгелеп тора, талы бөгелеп тора. Сагындым күрәсем килә, үзәк өзелеп тора. Сагындым күрәсем килә, үзәк өзелеп тора. Менә без ничә ел инде Зарифулла белән авызга авыз куеп яшибез. Ә Мөршидә ирдән иргә йөри. Ә сез бит шибәр дә, Гөлфин апа. Нинди шибәр булыйм? Кылыч борын, иләк авыз, акай күз. Ә менә син айналайым. Үзеңне үзең ким санап, юкка йөрисең. Хатын-кызның шибәрлеге йөзендә түгел, хәйләсендә. Менә син мин шибәр дип күзегегә карап тор. Әгәр дә үзеңнең шибәрлегеңә ышансаң, башкалар да ышана. Менә мин авызымны бәләкәй күрсәтер өчен биреп йөрмим. Күзләремне акайтып, авызымны йырып, елмаеп җибәрәм. Зарифуллам авызга кирип китәрдәй булып сакланып карап тора. Ай, Саша, мороженое ярата. Но яратканын сиздермәскә тырыша. Шуннан соң кызлар мин, Юрий, Саша белән мороженое саткан җирдән үткәндә, Саш, ой, мороженое алыйк әле дим. Мин алам ул, үзенә алмый. Саш, инде үзеңә дә ал инде мороженое дип ялмап иде тегеләргә. Миңа да алам, үзенә дә алам. Ой, мыекларын ялый кимерә Саша мороженыйны. Ә мин мороженый гомумән яратмыйм, яраткан булып кыланам гына. Менә, хәйләкәр төлке. Саша мине ярата дигән була. Ничек яратмасын шушындай хатынны? Әйтәм бит, ирләр алар сабый бала белән бер. Без яхшы булсак, алар да яхшы. Без начар булсак, алар да начар. Дөньяның тоткасы хатын-кызда. Патшаларда бит хатыннары сүзеннән чыкмаган. Хатын әйтә икән, менә син шундый закон чыгар дип. Патша икенче көнне торган да шундый закон чыгарган. Ирләр алар без дип түшкенә киереп җыри. Эшләүчесе без аның. Да? Саша, ой, Александр Борисович, шундый закон чыгар. Алай түгел. Кычкырып түгел. Кычкырганны яратмый ират. Бакырың гына. Җайлап кына. Йокларга яткач.
ул сине кычакларга үрелгәндә Гөлфин апа сөйләп тә карыйсыз. ышанмыйсыңмы? Я, менә син миңа әйт әле. Синең кызыңның әтисе өйләнгән кешеме? Юк. Алай булгач, нигә сиңа өйләнмәде алтын чәч? Ничек өйләнсен? Ул яшь, шибәр. Аннан соң мин аңа үзем дә чыкмас идем. Нишләп? Монысы өчен дә рәхмәт. Ай, тиле. Бигрәк тәртипле шул сезнең халык. Дай, чык син аңа кияүгә. Сез нәрсә? Валентина белән тотынса каршыңа килеп тезләнәчәк. Шуннан да. Давай я, Гөлфин апа. Эшлибез, Валентина, эшлибез. Ул безгә ни почем. Әйбәт кешеме булай үзе? Кем белгән инде аны? Арак эчәме? Шә бугай. Алайса кирәкми. Алтын чәч. Син балага узганда исерек түгел идемсең. Юк, мин анысын яхшы беләм. Миңа бит сәламәт бала кирәк. Эчүен дә ташлатабыз біз аның. Конфет суырып йөри торган итәбез. Ирләрне төзәтүе җиңел ул. Ирләрнең иң азгын да төзәтеп була. Ә менә хатын кыз аса, Валентина син әйтмешли, Алла әкбәр. Битте дөнья, атом бомбасы да кирәкми. Ник дигәндә ирләр нишләгәнен белмичә аза. Хатын кыз белеп аза. Акыл белән, усаллык белән. Менә моның урынында ират булсамы? Җил ягына салам кыстырыбрак та сөйләшсәң, үзенекен генә түгел, бүтәннәрнекен дә җыеп алып чыгып китәчәк. Ә бу юк. Ире белән сөйләшеп бит алар. Ире белән бу сөйләшкән, бу кытырткан. Туктыйсыңмы син, юкмы? Син! Якын килмә. Слушай, ты, свинья, рожай своих поросят и копайся в навозе, а меня не трогай! Нәрсә дидең син? Нәрсә әйттең? Чыгарыгыз сез аны моннан, чыгарыгыз. Соңгы тапкыр кисәтәбез, чыгарыгыз. Валентина, министрны чакыртабыз, чыгарыгыз. Валентина. Тынычланыгыз зинһар өчен. Сез бит өлкән кешеләр, аңлагыз безне дә. Без бит сезне аңларга тырышабыз. Юк, сез безне аңламыйсыз. Бу бит без барына неврастенник итеп бетерәчәк. Я булды, ичмасам, менә шу шапагыздан үрнәк алыгыз. Минем аркада килеп чыктылар. Ялгыш ышкынып китте. Гаепләмәгез үзегезне, Гөлфин апа. Я булды. Валяны исемегез? Валя! Валечка. Бала, имзасыңыз бар. Я булды. Я, сезнең хәлләр ничек соң? Яхшы. Молодец, барысы да әйбәт булыр. Выпишите меня! Мин сәламәт! Сез сәламәт, анысына шигем юк. Менә бүген баш врач кайтты, ул хәл итәр. Сез беләсез, Айзара хатынна. Бала үз анасы белән чыгарга тиеш. Яхшылап сөйләштегезме? Сөйләшмәгән кая. Бераз гына да йомшамый. Сәбәбе дә җитди түгел югыйсә. Бөтен куркынычы да шунда шул. Иренә хәбәр иткән, кайтып тормаган. Телеграмма җибәргән. Дилемма ничек тели шулай булсын дигән. Дилемма. Тапканнар исемне дә. Баланың әби бабалары ничек? Бүген чакырттык. Килерләрме, юкмы? Көтелмәгән хәлләр белән очраша башладык бит, Айзара хатынна. Бер балага урын табылып тора, тәрбияләнер дә, ләкин ничек кенә тәрбияләнсә дә ятимлек инде. Ничек кенә булса да ятим балада барыбер психологик дефект була. Чөнки тәрбиячеләр дә бүтәннәр дә аңа кызганып карыйлар, кеше шуңа күнегә, гомер буе кызганганнарын таләп итә. Яки киресенчә кызганган кешеләрне күрә алмый, рәхимсез, михрибансыз була. Ата-анасы үлгән ятимнәр бер хәл.
Бүгінгі күндә күпме ата-аналы ятимнәр, һәм без шулардан шәфкать көтәргә тиеш. Каян килеп чыкты бу кешеләрдә шундый җавапсызлык? Юк. Юк, нәрсәдер эшләргә кирәк. Нәрсәдер эшләргә кирәк. Сау сәламәт ир белән хатын балаларын алмыйлар. Ә ни өчен алмаска тиеш? Алмасалар ни өчен закон алдында җавап бирмиләр? Гафу итегез. Миңлечеваның кайнанасы килде. Шулаймы? Бик әйбәт керсен, рәхим итсен. Керсен. Исәнмесез? Исәнмесез? Рәхим итегез, утырыгыз. Рәхмәт. Сез Миңлечева Дилемманың кайнанасымы? Шулайдыр. Ничек инде шулайдыр? Ну, кайнанасы. Миңлечевамы фамилиягыз? Юк. Садриева Вазифа мин. Фамилиясын үзгәртмәгән ул. Киленегезме? Килен түгел ул миңа. Мин аны признавать итмим. Ничек инде итмисез? Улыгызны балагыз дип таныйсыздыр ич? Анысын таныйм да. Миңлечева Дилемма сезнең улыгызның законлы хатыны. Булмагае Алай икән. Ә соң сез киленегезнең бала тапканын беләсезме? ишеткән идем. Нигә бергә яшәмисезме? Юк. Алар квартирага чыктылар. Ә киленегезнең үз баласын алырга теләмәгәнен беләсезме? Ничек инде? Алырга теләмәгәнен? Шулай. Сезнең киленегез үзенең һәм сезнең улыгызның малайын, ягъни сезнең оныгыгызны үзенә алырга теләми. Миңа бала кирәкми ди. Кирәк булмагач нигә тапкансың? Анысы икенче мәсьәлә. Киленегез баласын имезми. Ярый. Киленегез змия ди. Ә улыгыз ул да ризалык биргән бит. Балан алмаскамы? Әйе. Аны өйдә юк диләр бит. Нулегрәк сөйләшкәннәр. Ризалыгын белдереп безгә телеграмма да җибәргән. Шупрәге шул. Улыгызмы? Инде нишлибез, Вазифа ханым? Ә мин нишлим? Я әйтегез. Мин нишлим? Бездә эшең юк, кысылма диделәр. Теләсәләр нишләсеннәр. Ләкин бала бит сезнең оныгыгыз. Булмагае, Бәлки сез алырсыз баланы. нишлим мин аның белән? Ирегез бармы сезнең? Булса ни? Ул җибегәннең ирлеге бала белән ул түгел бит. Мин мучис ителәсе. Ә тагын балаларыгыз бармы? Монысыннан да гарык. Вазифа ханым. Әгәр дә сезгә шушы хәлне сөйләсәләр, сез ышаныр идегезме? Нинди хәлне? Бер хатын үз баласын алырга теләмәвен, иренең шуңа ризалык бирүен, ир арасының шулай сөйләшеп утыруын. Ә мин нәрсә сөйләшкән соң ул хәтле? Иләнмә шуңа дидем. Ә сез киленегезне күптән белә идегезме? Белмәскә. Анасы ата спекулянт. Ирен куып чыгарып, типтереп яшәде. Бала кызганыч бит, Вазифа ханым. Алар кызганмаганы нигә мин кызганыйм? Алар бит әле яшьләр күп нәрсәне аңлап бетермиләр. Әйе, аңламаслар. Үзләренә кирәкне бик яхшы итеп аңлыйлар. Беләм мин ул юхаҗланны. Алным дигән булып юри баланы безгә ыргытмакчылар. Без карап үсесенә янәмәсе. Менә ыргытмый гына торсыннар әле. Менә аларга. Тапкан Гатавинәнкә. Белә ул безнекенең җибеп төшәсен. Кем инде ул сезнеке? Кем булсын инде? Ирем. Әле монда да ризык тияп килмәкче. Китердем ди менә, ашамый гына торсын әле. Әнә спекулянт анасы ашатсын. Киленегезне күреп сөйләшергә теләмисезме? Минме? Әйе. Аның беләме? Мин аны
ijmoq tashrasam da oңардан қошып демуққа кірешекмін. Sizning qachon bo'lsa da jilag'aningiz bormi? Nechigindi? Nechigindi jilag'aningiz bormi? Kishilarning biror qo'yg'isin, fojiasini eshitib, yuragi gizardi. Ey, kishi qo'yg'isimi eli munda? O'zimniki yetarlik. Malayım şuna ilengəş, жылы-жылы көз яшьләрем кипте. Күңелем катты. Анысы бит аның фаҗига түгел, Вазифа ханым. Әйе, сезгә әйтергән зат. Сезгә аны моннан тизрәк кенә куып чыгарырга кирәк тә. Тизрәк кенә аңардан котылырга кирәк. Ә безнең урында сез нишләр идегез? Минме? Анымы? Мин аны милиция чакырып, сөйрәп чыгарып аптырыр идем. Беләсегез килсә. Димәк, бала сезгә дә кирәкми. Юк. Бәлки яхшылабрак уйларсыз. Уйсын итәсе юк. Ул бит мәче баласы түгел. Үлеп нитеп китсә, булыр аннары. Юри үтергәнсез дип суттан сутка йөртерләр. Юк, юк. Әнә ана салсында карасын, акчасы күп. Sizning юкмы? Туктагыз әле. Туктагыз әле. Нигә дип сез миңа каныктыгыз әле? Ни аны дигәш алмыйм инде. Әйткән сүземнән кире кайтканымда, кайтачак та түгел. Һәм кайтмам да. Синсез яшәйбез диделәр. Минсез яшәсеннәр. Ишетәсезме? Шукрак түгел. Ашыйсы килгән нарасыйлар җылыйлар. Аларны әниләре янына илтәләр. Саша! Такси белән килдеңме? Автобус белән. Ну, молодчина. Хәзер җыена башлыйм. Алай тиз генә булмый әле ул. Көт, китмә. Ничә икән настагы дежурныйдан сора инде? Әйтәм. Гөлфин апа, алтын чәч, Саша сезгә сәлам әйтә. Ярый, Сырали, Зарифулла күренмиме шунда? Саша, Зарифулла күренмим анда. Белмисең? Гөлфин апаның ире. Юк ди, Гөлфин апа. Нишләп йөри икән инде? Әйтеп җибәрдем ич мин сеңелгә. Менә күрсен дә торсын. Килеп алмыйча чыкмыйм. Саша, йыгылып төшәсең. Саша, не дури. Менә. Ну, Саш, ну, миленький. Отырышығыз, қызлар. Присядем, друзья, перед дальней дорогой. Пусть легким окажется путь. Ой, қызлар, ішімде шатлығым да зор. Сіздің білен айырылышқа да жылайсым да келе. Очрашырбыз мекен біз тағы. 13-сен табарға келсәм генә инде. Ой, Гөлфин апа, килегез. Шушында очрашабыз, кызлар, яме? Барбыз да. Алтын чәч.
Сен быйықма, яма. Мына көрерсің, барысы да яқшы болар. Менің адресім сенде бар. Хат yazышық, яма. Айналайым, балам, ой, айналсын сенің анаң, ой. Айналайым, мен сеңа ең изгі тілеклер тілейм, алтын шаш. Мен де рахмат сіңа, Валентина. Мен алтын шашқа бір дұға үйреттім әлі, Валентина. Көзің түшкен егітке тұп-тұры қорап тұрасың да, іштен гіне былай дейсің, талқыға салып талқырмын, қияшың болып балқырмын, келіге салып дермін, сағышқа салып сүйермін дейсің де, ямшы да қолай егітің. Зарифуллаға мен шулай дедім. Келмей әлі міне шоқыншық. Васильева, жиыныңыз. Қызлар, жылайсың келе. Гульфин апа, милый мой, дорогой, яратам мен сізні. Гульфина апа. Ярай, әйдәгіз, үшеулеп тізілішіп, біраз тынғына отырайық та. İsənmisiniz? Исәнмесез? Рахим итегез. Отырыңыз. Римма Аухадиевна мен. Сіз мені қызым дилемма турында шақырғансыздар енді. Шулай ма? Шулай. Сізнің қызығыз дилемма турында. Бағыр кесәгім. Сіз неге жылайсыз? Ешкенде жыламасқа, ол бет менің бірден бір қызым. Мен аны 2 yaşından алып бір ялғызым бұстырдым. Әтесі не ішледі? Енсіз болып шықты, қабахат қуып шығардым. Николай Павлович деп тұрдым өзіне. Бар бір қадірімні білмеді.
Мен аңа Николай Павлович, ол меңа химера дейді. Төздім де, ізің болмасын сатана дейдім де қуып шығардым. Сіз білесізме, сіздің қызығыз бала тапқанын? Нешігінді білмеске, Зәйтуна Закировна. Қызығызның халін білірге келдіңіз мысың? Мен бек келер едім, да оның янынан ишләптір кіртмейлер бейт, Зәйтуна Закировна. Құтлап язу жибердіңіз мысың? Көштенішілер кетірдіңіз ме? Интересно. Аны бит мұнда ошатырға тиішлердір еш? Қызығыз баласын алырға тілемей. Білесізме? Білесізме deyip сұрайым мен сізден. Біз аның білен бұл тұрда сөйлешкен едік енді, Зәйтуна Закировна. Мұнда кірген жоқ. Ол шундай өз сөзлі аның башына бір ой кірса, ол... Сіз тағын сөйлешіп қарағыз. Неге дәшмейсіз? Тағын ма? Шошында шақыртып кіртәсіз ме? Йырақ түгіл бейт. Зәйтуна Закировна, олайса сіз өзіңіз бір қояда кетмәгіз енді ярай ма? Неге? Қорқам, мен аңарда. Бешінші палатадан Менглишеваны шақырығыз. Әйе. Зәйтуна Закировна, аның білән нешік сөйлешірге сіз мені үйретіп қоярсыз енді ярай ма? Неге, қызығыз білән сөйлешірлік сөзігіз жоқ ма? Ол екі сөз айтады, мен отырып жылайым. Ол жылайды, күледі білмей. Неге үйретмедіңіз соң күлерге? Күліп тумаған баланы нешік үйретесің енді, Зәйтуна Закировна? Туғанда жылағандыр, неге ұнытқан? Шундай бала енді ол, Зәйтуна Закировна. Шундай бала болмай. Андайларны үстірәлер. Сіз нәрсе, мені ғайыплейсіз міне? Зілем! Қызым! Ну чего тебе? Міне Зәйтуна Закировна сөйлешірге қошты. Ну и сөйлешіңіз. Отырығыз, Менглишева, отырығыз. Неге меңа отырырға? Менің оның білән сөйлешірлік сөзім жоқ. Негіз. Ну и что? Ол шундай бала енді. Ничек шунды. А сама какая? Выпишите меня, а то өзім кетем. Ашықмағыз. Кім деп айтем? Сіңлім диярға тілім бармай. Гражданка Менглишева, сіздің қаршығызда сізні 18 ел бойы тәрбиелеген әнеңіз. Тәрбиелеген. Ну, шатып, ішіртіп, киіндіріп, үстірген. Ну и что? Барыңыз. Бар. Бүгін сізні шығарырлар. Барыңыз. Ана білен қыз. Нешік? Көңілі ме сізге? Шуның үшін яшадыңыз менді сіз? Айттым бит мен, Зәйтуна Закировна. Сізге кетерге мүмкін. Рималға дейін. Сіз Кетерге мүмкін дейм. мені ғайыплап қаласыз менді? Сіз кімні ғайыплар едіңіз? Кетерге мүмкін. Ол баланы нешлетелер енді? Анысы сіздің қойғы түгіл. Қызғанышқа қаршы сіз де, сіздің қызығыз да біздің жаңғият шілінлері. Жаңғият өз ялышын өзі түзетірге мәжбүр.
Agarda men ul balani olsam, yaraymi? Zakon ruxsat etami? Zakon ruxsat etadi. Zaytuna zaki. Lakin biz balani sizga bermaymiz. Nega? Kishilar orasida bir imgat o'stirib jibarganingizda bek jetgan. Qılanmağız grajdanka. Şınlap жылаған analarının көз яшьләрен кычратмагыз. Сугыш вакытында ил, ватан өчен башларын салган, балалары өчен жылаган аналарның рухын рәнҗетмәгез. Мин риза. Ирем дә риза. Бирегез безгә ул баланы. Бирегез. Ниткән эш инде бу? Зарифулланың вакыты булмаса, сеңлем килергә тиеш инде. Врачлардан уят. Бүген киләм дип язган иде сеңлем. Менә шул инде ул, айналайым. Башны ташкарсаң да баш ярыла, ташны башкарсаң да баш ярыла. Кайтып кына җитим, күрсәтәм мин ул Зарифуллага. Тагын шул комбайнын ремонтлап ята торгандыр. Урак өсте җиттеме, шул комбайны ремонтлаудан арынмый. Председателе дә бирми бит шуңа бер яңа комбайн. Я, ничек матурларым? Килмиләр. Килмиләр, җаным. Сеңлем килергә тиеш иде, күренмиме шунда ишек төбендә? Борчылмагыз, килерләр. Ә сез ничек соң? Без аның белән сөйләштек, Айзара хаты белән. Бер дә борчылмагыз. Аларда бит тәртип, хатын-кыз турысыннан бездәгедән катырак. Әнисенә хатта язып салган идек, җавап юк, үпкәләве бетеп җитми торгандар. Әлегә безгә кайтып торабыз. Колхозда каграс кеше җитмәгән чак. Бездә яслесе дә бар, бакчасы да бар, эшли торыр иркен. Аннан инде әнисеннән хат килгәчтенме, былаймы, үзе карар. Ну бу сеңелне. Бала кадерен беләмени юк. Борчылмагыз, уынмагыз, вакыт иртә. Шуннан да, иеме? Килерләр әле. Килерләр. Ә бу караватларга нигә кертмисез әле? Сез чыкканлык тигенде. Менә. Әйттем бит. Зинһар, ачуланмагыз инде. Менә шулай булсын иде, Айзара хатымна. Мин үземнекеләрне көтеп торыйм да, минекеләр килгәнче алтын чәчнең Оралбае килсен дә чыксын ие. Мин килдем, алтын чәч дип тәрәзәгә кычкырсын иде. Оралбай исемле алтын чәч кызның әтисе бик әйбәт егет ди, алтын чәч әйтә. Айзара хатымна, нигә бу әкиятләр шын булмый икән? Кем белә? Бәлки булган хәлләрне әкият итеп сөйлиләрдер кешеләр. Колобякова, сезгә килгәннәр. Тынычрак, алтын чәч. Әстәгъфирулла дигән булыр иде, Валентина булган булса, вакыт изрәк. Сабыр. Биреле үзем уйкым әле, биреле. Үзем. Оралбаймы, бәгыр кисәгем. Апа белән җизни.
Жиын енді тезірек. Нәрсе қарап тұрасыз, жиыштырғыз енді аны. Қабаланмағыз дейлер сізге. Қабаланмасам 12 баланы тауып бітірген ішік уақыт жеткірем деймен. Көріп тұрасыз бейт алтын шашының қалын өзі бір нәрсе де ішлей алмай. Алтын шаш, сен бұршылма айналайым. Бұршылма, барда, яқшы болар. Ой, қой, апай. Шақты күзәкке өттігісіз мені. Біраз ғына отырып тұрға бұладыр бейт. Сағынырсыз әлі Нина. Міне бұл карауаттағы кебеклер көбірек кіргелесе, сағынырсыз. Келелі, бір құшақ қойым әлі өзіңні. Екінші малайыма қатын болып келесің ме бізге? Бір секундға күтігіз. Күренмелер, şu қаншықлар. Келелер. Біреу, екеу, үшеу, дүрттеу, бешеу, алтау. Алтысы өзімнікі. Жетіншісі өзімнің Зарифуллам. Сегізіншісі сіңлім, тоғызыншысы күйеу. Барсының да қолымда шешеклер. Шешеклері сізгәдір индан оңайзара хатымна. Міне тағы күліп ердігіз де. Комедия. Қарағыз әлі кетмәділер мекен. Yok, тұралар тізлішіп. Қыр қозлары кебек ме? Солдатлар кебек. Айзара хатымна, әйтейім инде шуларға бір сөз. Әйтігіз. Зарифулла, ишікке барығыз, ишікке. Айдарның бұрынын да сүртмегенler.